Я Раббым, мөгъҗиза һәм тылсым сорамыйм, һәр көн көч бирсәң иде, мине кечкенә адымнар сәнгатенә өйрәтсәң иде. Мине игътибарлы һәм тапкыр итсәң иде, көн мәшәкатьләре арасында туктап торып, мине дулкынландырган ачышлар ясарга, вакыйгаларны күңел күзе белән күрергә насыйп итсәң иде. Мине гомер агымын дөрес идарә итәргә өйрәтсәң иде, мөһим әйберләрне вак мәсьәләләрдән айырыр өчен тыю сәгатен бүләк итсәң иде. Кирәкмәгәннән тыелырга һәм шама белергә, тормышымны сикереп яки үрмәләп үтәргә түгел, ә көн агымын мантыйклы көйләп оештырырга мөмкинлек бирсәң иде. Миңа югарылыкны һәм офыкларны күрергә һәм кайвакыт булса да матурлык белән сокланырга вакыт насыйп итсәң иде. Хыяллар белән яшәп булмаганны аңлатсаң иде. Үткән хыялларда киләчәк турында хыяллануның да файдасы булмаячагын күрсәтсәң иде. Миңа бүген монда булырга һәм әлеге мизгелне иң әһәмиятле итеп танырга ярдәм итсәң иде. Тормышымда барысы да шума булырга тиеш дигән фикердән сакла мине, Раббым. Авырлыклар, җиңелүләр, егылулар һәм уңышсызлыклар безнең тормышның аерылгысыз өлеше икәнен аңларга ярдәм итсәң иде. Алар ярдәмендә без үсәбез һәм яхшыга үзгәрәбез. Йөрәкнең еш кына акыл белән бәхәсләшкәнен хәтерләтеп торсаң иде. Кирәкле мизгелдә миңа хакыйкатьне ачып салырга көче җиткән кешене җибәрсәң иде. Тик ул хакыйкатьне мине яратып әйтсә иде. Шуны беләм, күп проблема бер нәрсәдә эшләмәсәң дә юкка чыга. Мине сабырлыкка өйрәтсәң иде. Үзең беләсең, без дуслыкка мохтаҗ. Миңа бу иң гүзәл һәм нечкә тормыш бүләгенә лаек булырга насыйп итсәң иде. Миңа бай эчке дөнья бирсәң иде. Кирәк булган вакытта, кирәк булган мизгелдә, кирәк булган урында кемгәдер ихтияҗы булган җылылыкны бүләк итәргә ярдәм итсәң иде. Миңа тормышның иң төбендә булган кешеләргә дөреслекне ишеттерергә көч бирсәң иде. Тормышта нәрсәдер югалтудан курку хисеннән мине сакласаң иде. Миңа мин теләгәнне түгел, ә чыннан да миңа кирәк булганны бирсәң иде. Мине кечкенә адымнар сәнгатенә өйрәтсәң иде.